Автомобиліңні тиз һәм тыныш қына сатырға телисеңме? Алайса, Аманат автода комиссиялы сатуның ничек үткәнен қара. Беренче, автомобильне бәяләү. Безнең белгечләр машинаны карыйлар, һәм аның бәясен дөрес билгелиләр. Бәяне төшермичә һәм әкиятләр сөйләмичә. Икенче, сатуга әзерләү. Машинаның тышкы кыяфәтен сатырлык дәрәҗәгә җиткерәбез һәм профессиональ контент төшерәбез. Өченче, белдерүләр урнаштыру. Площадкалар һәм зур аудиториялы социаль шелтәребез сезнең автомобильне меңләгән потенциаль сатып алучы күрәчәк. Дүртенче, сатып алучы эзләү. Аманат автоның зур клиентлар базасы бар. Көн сайын дистәләгән мөрәҗәгатьләр кабул итәбез. Менеджерлар нәкъ менә сезнең автомобильне актив сатачаклар. Бишенче, килешүне рәсмиләштерү. Сатып алучы табылгач барлык документларны тиз һәм юридик яктан куркынычсыз итеп тутырабыз. Алтынчы, акча алу. Котлыйбыз, автомобиль сатылды. Килешенгән комиссияны исәпкә алып, акчагызны аласыз. Уртача алганда сату 5 көннән 30 көнгә кадәр вакытны ала. Шулай ук, бер көн эчендә дә сатылырга мөмкин. Автомобилегезне кулай бәягә, тыныч кына һәм мәшәкатьсез сатырга телисезме? Шушы номер буенча шалтыратыгыз.